Biz Tatar sözü belgesi yürüyüşleri. Gabdullah Tукая. Туган тел. И туган тел. И матур тел. Etken, enkеннең теле. Dünyada күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән энкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәя сөйләгән. Апрельнең кояшын башкача тоясың. Ул тере, ул яшәү хакында җыр кебек агыла, күзләргә кагыла. Нык сөю яралган чагында җиләс күк киңлеген мең кабат иңләгән кышларның баранда куәте. Ул шундый яп-яңа, аннан җир уяна һәм яшәү ярала тетрәтеп. Сулысы, тоясы, шул апрель кояшы бу җиргә Тукайын җибәргән. Халкына кайтсын дип. Дөньясын ватсынмый мең кабат яшәргә, җиңәргә. Очрашу. Төн уртасы. Ишек шакый берәү. Апрельнең соңгы көннәре. Юкса күптән юк иделәр безгә Тукай әфәнденең килгәне. Ишек ачтым. Бергә каһвә эчтек. Төне буе шигырь сөйләде. Ул киткәндә бер үкенеч булып, җирдә калган икән сөйгәне. Тынып калдык. Тынып торды бер мәл. Итәлләде яна булды. Сораштырды. Яшти, ничек диеп, сезнең яңа гасыр буыны. Сау буллашты. Юлга чыгып китте. Бер борылып бакты. Түзмәде. Уфуктагы алтан яктысыннан карап тора Тукай күзләре.